Кызык, бер көнесендә намазга өйрәнеп буламы икән? Мөмкин булһа, кайда һәм кемдән өйрәнергә? Намазга бер көнесендә дигән акцияны бына инде 3нче ел гамәлгә ашырган Мөгаллимә Ләйсән Бәхтиева, теләгең булһа, мөмкин, иренмә, катнаш кына дип җавап бирде. Мәдинә мәсҗиденең укытучысы Ләйсән Илдар кызы баш калабыз мәсҗидләрендә, республикабызның төрле районнарында дин менән җитди кызыксынучы кызларга намаз кагыйдәләрен өйрәтеп, изге башлангыцка сәбәпче булды. Әлхәмдүлилlah. Һәм бүген талымһыз Мөгаллимә Мишкә районы Кыйгазытамак авыл мәсҗидендә. Стоим 3 секунды, 1, 2, и обратно выпрямляемся. Все. Вот обязательно нужно выпрямиться тоже. Некоторые вот не успевают, сразу бросаются на поясной, на земной поклон. Обязательно нужно выпрямиться. Не забываем. И следующее у нас условие, это уже земной поклон. Делаем 2 земных поклона. Спускаемся как? Вначале нужно коленями спускаться, потом уже руками. Но бывает иногда пожилым тяжело. Вот в таком случае дозволяется, да, делать как вам так, то есть вначале руками. Но желательно спускаться как? Вначале коленами, потом руками. И кладем, получается, голову между вот руками, вот так лежит. Кеше намазга басуын озакка һузмай, ярингә калдырмаһын өчен, тәү нәүбәттә гамәлдең фарыздарын, ягъни мөһим әйберләрен генә өйрәтәбез, ди укытучы. Башта гыйбадәткә диклем һәм намазда башкарылган шарттар да һанап үтә. Һәм 1-2 аят белеп тә намазга басу мөмкинлеген аңлатып бирә. Төп гыйбадәттең айшына төшенеп алгансы, мөселман сәбәләнмәй генә яйлап кыска сүрәләрдә ятлай, дугаларда өйрәнә башлай ала. Күңелебезгә җылы йөгерде, рәхмәт зур итеп. Бу хәтле җиңел буладыр дип уйламаган идек. Без ул намаздан олылар әйтүе буенча куркыбрак торабыз, дөресен әйтәбез инде. Алай да теләк бар шушы нигә өйрәнергә инде. Безнең теләкләребез изге, дугаларны өйрәнәбез. Киләчәктә намаз укырга да шундый теләкләребез бар. Менә уразадабыз, Аллага шөкер. Былтырда ой буе ураза тоттык, Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә ярдәме белән бер дә ауыр түгел. Теләк кенә булсын. Райсындырда яшибез. Якын инде 10 сакрым гына. Зәлиянең чакырганын көтеп кенә торабыз инде, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Сакрыгызга килегез. Монда килеп кайткәч шул хәтле җиңеллек, менә шул хәтле күңелгә рәхәт, йөрәккә нәрсәгәдер өйрәнәбез һәм шуны шатланып кайтабыз. Әлдә килгәнмен дип уйлап утырам. Бүгенге ошо сара бик фәһемле булды. Ләйсән Илдар кызының күрһәткән осталык дәресе аңлаешлы. Мин ошога тиклем куркып тора идем. Ул бит намазга басып ул бигрәк яваплы эш. Инде әзерлек булмагас микән? Ул китаптан гына укып аңлап булмый, ә менә бүген күреп, тыңлап кайткас инде әзрәк еңелрәк. Уже не бар инде, теләк бар, теләк килеп сыкты. Рәхмәт зур итеп. Шундай халыкка сыгып, өйрәтеп, күрһәтеп йөргәнегез өчен рәхмәт, Аллаһ риза булсын һездән. Шулай итеп, карты ла, яше лә бер көнесендә намазга өйрәнә ала. Эргәлә арттан әйтүсе, изгелеккә өндәүсе якындарың булганда, икеләнеп тору килешмәс. Намазың менән бергә гыйлем, ягъни камиллашу юлына басаһың. Һәм был якты хукмак өмерең буена дәвам итәсәк. Башкасы мөмкин дә түгел. Тура юлдан тайпылдырмаһын ине Раббыбыз.